Башка темаларга күчәбез. Татарстан авылларына язгы ташу сулары төшә башлады. Республиканың гидрометеорология һәм әйләнә-тирәне күзәтү идарәсендә хәбәр итүләренчә, елгаларда боз кузгала. Узган тәүлектә су биеклеге 1 метрга кадәр күтәрелгән. Бүген иртән Буа районының Кыят авылы күперен яптылар. Ул ел саен су астында кала. Гомумән алганда, быел су басу Татарстанның 13 районындагы 32 авылга яный. Бу хакта тулырак Рания Абдрахманова. Иден асты тулы су тоқталарына қадар жетерге бірнеше десте сантиметр гына калган. Быел да Хайбуллин арандагы беренге кайнатма банкаларын чыгарып өлгерә. Чөнки ияләшкәннәр инде Буа районындагы Исәк авылының яр буе урамына ел сайын су төшәдиләр. Быелгысы айрыша да куәтле булган. Ишек алдын басканда верандадан чиләкләп түгеп тордым ди хуҗабикә. Курыктык. Тик каты курыкты, куркыныч булды. Монда виш су иде, менә шуннан кадәр. Виш су иде, виш ишек аллары, итегеннән артка яклардан виш акты. Крисаларга виш кирде. Яр буе урамында яшәүчеләр мондый хәлне ел саен күрсә, яшел урам халкы өчен язгы ташкын көтелмәгән күренеш була. Су атна башында төшә башлаган иде диләр. Тик кичә моңарчы күрелмәгән масштабларда ага. Авыл халкы социаль шелтәрләрдә менә шундый кадрлар белән уртаклашты. 100 йортлы, 130 кешелек авыл мондый хәлне беренче күрә. Кыйрык артында утырдым, кирәкләр тотып. Бар җакта аны шу безнең крайний тегендә иң беренче зер толкырыйдан, бакчадан керә, мончаның бинасыннан чыга су. Безнең апаларның биткә мәйданасы суырттык, насос белән бәрәңгеләр изә, суганнарны дөрүшләкләр сипат иттек. Минем хатынны звонитты, кайталар дип, кайтсаң да бер нәрсә эшләп булмый, мондан тулы бакты. Машина белән кирлек түгел идеме? Мин машина белән кермәдем, машина мәсҗидәнгә калдырдым. Аны күрнәйне үзләре. Моны бүрәнә куеп өлгердем әле. Нитерге гаражга кермәсен дип. Гаражда инде минем игем бар бераз. Бер тәүлек узганнан соң Исәк авылының яшел урамы бүген менә шушындый хәлдә. Кичәге язгы ташу турында хәзер тирә-яктагы эзләр генә хәтерләтә. Су инде күпкә кимегән. Әмма мин хәтта резин итек белән дә аның аша юлның теге ягына чыгырга батырчылык итмәс идем. Чөнки су елгадай ургылып ага. Карлы ташкын торбаларны каплаган. Яшел урамны су басуның сәбәбе шунда диләр авыл җирлегендә. Алдан кырдан төшкән сулар өчен йырганак әзерләп куйсалар да, ул юлдан түгел башка юнәлеш белән агып киткән. Юлдан үтә торган трубалар ачылган булса да, ул труба астына безнең истән кырдан кар иеме шуып төште. Менә шул кар иеме күпер асларын томалап кую нәтиҗәсендә авыл ягына барып алды суны. Язгы ташу Исәк халкын гына сынамыйм. Ширки Килдурас һәм Кыят авылларының күпере дә су астында калган. Җирле Зөя елгасы шулай ел сайын ярларыннан чыгып, авыл белән район арасындагы иң кыска юлны өзә. Бүген иртән елгада су күтәрелгәч, биредә хәрәкәтне вакытлыча чикләгәннәр, блокпостлар куелган, халык язгы ташу карарга йөри. Вчера приезжали, еще ничего не было. Вот ниже железа вот этого там вода была. Күпердә, конечно, тәбәнәк дигән дөрес. Тәбәнәк булмага күрә дә баса. Су басу ихтималы булган зонага республиканың 13 районындагы 32 торак пункт керә. Аерым алганда елга буенда урнашкан хуҗалыкларга куркыныч яный. Бу 1003 йорт, аларда 2500 кеше яши. По данным временных гидрологических постов, Гидрология постлары мәгълүматларына караганда, Кыят һәм Ширки Килдурас авыллары янындагы күпер өстеннән су 15 сантиметрга күтәрелгән. Торак пунктлар белән ара өзек түгел. Әйләнгештән каты өслекле транспорт юллары бар. Җитәрлек азык-төлек, дару һәм кирәк-яраклар белән тәэмин ителгәннәр. Республиканың гидрометеорология һәм әйләнә-тирәне күзәтү идарәсендә хәбәр итүләренчә, узган тәүлектә Татарстанда су биеклеге 110 сантиметрга кадәр күтәрелгән. Әмма бу әле куркыныч күрсәткеч саналмый диләр. Буа районыннан Рания Абдрахманова, Ремзил Гарипов, Яңа гасыр.